Балалар да, балықшылар да инде боз үстінде. Берничә яшүсмернең юка боз үстінде йөрүен видео язмага төшереп алганнар. Хәер, инде акыл кергән өлкәннәр дә алардан калышмый. Боз әле юка, аның үстендә йөргәндә суга бату куркынышы саклана. Коткаручылар үткәргән рейд нәтиҗәләре нинди? Әле ныгымаган боз өстендә ашыкмый гына йөргән яшүсмерләр ни турында уйлый икән? Шул рәвешле буш вакытны үткәрәләрме, әллә үзләренең яки интернетта утыручыларның ныклыгын тикшерәләрме? Юлга күлләрдә боз әле берничә көн элек кенә ката башлады. Ә ныгып җитмәгән боз өстендә иркенләп йөрүчеләр очрый инде. Шуңа күрә республика сулыклары янында ашыгыч рәвештә коткару постларын булдыру турындагы карарга киленде. Тәүлек буена ярдан да, судан да сулыкларны күзәтүдә тоталар. Тәҗрибәле коткаручылар да бозга керер алдыннан аның калынлыгын үлчи. Толщина льда 5 сантиметров. Выход на лед запрещен. Бу урында бозның калынлыгы тиешле нормага якын. Шулай да ул боз астыннан балык таргатучылар өчен хәвефле булырга мөмкин. Рейд барышында балыкчыларны да очраттылар. Толщина льда составляет 4-5 сантиметров всего лишь. Не искушайте судьбу. Собираемся, потихонечку уходим домой на берег. Әмерне тыңламаучылар да бар. Андый ваемсызларга административ штраф салына. Сейчас на территории Республики Татарстан наиболее сложная опасность. Хәзер республика территориясендәге сулыкларда иң куркыныч вакыт. Боз ныгымаган, тиешле калынлыктагы боз да ярылып китәргә мөмкин. Боз буйлап һава мендәре ярдәмендә генә йөрергә була. Анда да коткаручылар озатып йөргәндә генә. Особое внимание обратить. Ата-аналар, педагоглар балаларны бозга керүдән кисәтеп, саклап торсыннар иде. Киләсе кояшлы, чагыштырмача җылы көннәр әле бозга ныгырга ирек бирмәячәк. Үзеңә артык ышанып, боз өстенә кермәүең хәерлерәк. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.